din qardaşlarыбыз, biz ikinci kurs şagirdlari sizning bilan shu zalda tag'in da uchrashuvimizga bik de şadbız. Allah Teala barchalarımızga da keng rahmatlarini salsa edi. Suyunib şadlanib o'qirgan, olgan ilimlarimizni amalda qo'llanib, Rabbimizning rizolig'iga erishishga nasib bo'lsa edi. Kishi büyük isim. Allah Teala kişiye zor don bergen, zor derece bergen. Onu barcha mahluklardan üstün itip, kişiye akıl hem fikirler selati bergen. Şulay bulgaç biz uylanırga tiyir. Kim biz? Dürüst yaşaybızmı? Nesilimizni, tamirlarımızı bilebizmi? Millet bularak, Müslümanlar bularak, halkımızın o'tkanin bilebizmi? Yaxshilardan örnek alıp, hatalardan ibret alıp, biz her daim o'zimizni kamillikka yetkazishga tirishamiz-mi? Shunliqda kishi o'tganlarga betaraf bo'lsa, o kishi kelajakka da betaraf bo'lishi mumkin. Bunday betaraflik bizning uchun, madrasa shogirdlari uchun yot shik narsa bo'lmoqdir. Bugun sizning e'tiboringizga biz hozir mana video syujeti bo'yicha sayohat etib olacakbız. İhtibor bilan qarag'iz, chunki bundagi voqealar bizning tatar adabiyoti bo'yicha programmaga da qo'g'ila. Hozir biz sizning bilan demak o'tganlarga qaytib kelishakbız. Vaqt mashinasına o'tirib, g'asrlar osha sayohat qilib, biz hozir sizning bilan 13-asrda to'xtalish yasayacakbız. Şulay etib, 13-asrda uchrashuvlarga qadar hurmatli do'stlarim. «13 веков назад по пустынному полю шли кочевники. Это был караван Катрага, одного из 5 сыновей хана Великой Болгарии Кубрата. После смерти Кубрата 5 его сыновей разделились на княжества, и каждый из них отправился в свою сторону. Второй сын Катраг из причерноморских и азовских степей повел своих людей на север. Остановились кочевники на Средней Волге и в бассейне Камы. Именно здесь образовалось государственное объединение 3 племен во главе с болгарами, которым в 8 веке присоединились родственные им племена Сувар и Беляр. Так возникло государство Волжская Булгария. Столицей Волжской Булгарии стал город Болгар. Он расположился на краю верхней коренной террасы, которая возвышалась над долиной Волги на 30 метров и в 30 километрах ниже устья Камы. Вскоре Волжская Булгария попала в зависимость от соседствующего хазарского каганата. Хазары требовали от булгар дани, заложников и даже воинов для участия в своих военных походах. Официальной религией хазарского каганата был иудаизм, и элтебер Волжской Булгарии Алмуш обращается к правителю багдадского халифата, халифу всех мусульман, с просьбой прислать к нему мусульманского проповедника. В 922 году из багдадского халифата в Волжскую Булгарию прибывает посольство. Секретарем этого посольства был Ахмед ибн Фадлан, который оставил свои воспоминания об этом событии в книге «Путешествие Ахмеда ибн Фадлана на реку Итиль и принятие ислама в Волжской Булгарии». Ибн Фадлан вспоминает так: «Наступил четверг, и они собрались. Мы развернули 2 знамени, которые были с нами. Одели царя в черное и надели на него тюрбан. Тогда я вынул письмо халифа и сказал ему: не подобает, чтобы мы сидели, когда читается это письмо. И он встал на ноги. Он сам и присутствовавшие знатные лица из жителей его государства. Тогда я начал. Прочитал начало письма,
И когда я дошел до того места его, где говорится: «Я призываю мир на тебя, и воистину я прославлю к тебе Аллаха, кроме которого нет иного Бога», я сказал: «Ответь пожеланием мира повелителю правоверных». И он ответил: «Мир повелителю правоверных, да продлит Аллах дыхание его». Когда же мы закончили, то они провозгласили таким возгласом, от которого затряслась земля: «Аллах Акбар!» Принятие ислама от багдадского халифа – это своеобразное принятие декларации независимости Волжской Булгарии от хазарского каганата. Багдадский халифат находился очень далеко, и булгары, принимая ислам, получили покровительство авторитетного государства, которое не будет вмешиваться в их внутренние дела. Ибн Фадлан попросил построить в Болгаре постоянную деревянную мечеть, где можно будет молиться. Это была мечеть-дом. А как только появляется дом, вокруг него образуются постройки, возникает поселение. Это стало одной из причин перехода булгар к оседлому образу жизни. Вторая же причина – это удачное месторасположение Болгара на берегу Волги. Волга была большим торговым путем, по которому плавали торговые суда. Купцы останавливались и торговали на берегу. Постепенно образовалось открытое торгово-ремесленное поселение. Таким образом, в Болгаре возник Ага-базар. Это была важнейшая торговая площадка Волжской Булгарии. Здесь был представлен товар с Востока, Азии, Европы. Болгар состоял из центрального квартала, в котором находились общественные здания, и посада. Общая площадь города X-XI веков с учетом территории посада достигала 12 гектар. Двор булгарской семьи состоял из основного дома, нескольких надворных построек, сарая, амбара, а также ям, где хранилось зерно и другие запасы. Классическая изба – это небольшой сруб, который традиционно делится на мужскую и женскую половины. В доме находился дастархан – это приподнятые нары, на которых в основном и проходила вся жизнь небольшой булгарской семьи. Булгары были хорошими ремесленниками. Своими изделиями они обеспечивали и себя, и многочисленных соседей. К числу основных производств Волжской Булгарии относилось гончарное ремесло. Булгарские гончары делали столь совершенные сосуды, что они пользовались большим спросом на обширных территориях Восточной Европы. Ведущими отраслями ремесла была черная металлургия и металлообработка. Успешно развивалась и цветная металлургия. Булгарские ювелиры умели изготавливать изумительные украшения из серебра, золота, цветных драгоценных камней. Мастера владели всеми тонкостями своей профессии. Богатство Булгарии, ее стремление контролировать торговлю с Востоком привели к частым нападениям соседей. В течение следующих 2 столетий булгары не раз оборонялись от нападений русских князей, да и сами ходили военными походами. Булгарские воины носили чешуйчатый доспех, который увязывался ремнями. Режущий удар скользил по чешуйкам, и его тяжело было пробить.
В набор тяжело вооруженного воина также входил шлем. У военачальников на шлем был прикреплен перьевой султан. И чем военачальник был выше рангом, тем выше был его султанчик на шлеме. И тем больше воинов его могли видеть во время боевых действий. Излюбленным оружием была сабля. Сабля – это изобретение тюрков. Она отличается от меча лучшими рубящими и режущими функциями. Также у воина имелось боевое копье. Оно служило для пробивания доспехов противника. Щиты были круглой и миндалевидной формы. Со временем оружие и доспехи совершенствовались, но эти базовые элементы существовали всегда. После принятия ислама древняя тюркская письменность была заменена арабской, и булгары смогли приобщиться к древней восточной культуре. Распространение грамотности среди жителей булгарских городов доказывается надписями на найденных в результате археологических раскопок камнях, ювелирных изделиях, монетах. И, конечно, легла в сокровищницу мировой литературы поэма выдающегося поэта Кулгали «Сказание о Юсуфе», написанная в начале XIII века и оказавшая влияние на все последующее развитие литературы булгарского и татарского народов. В XIII веке на горизонте появляется могущественная армия монгол. В 1223 году монгольская армия под командованием соратника Чингисхана, великого полководца Субудая, совершает завоевательный поход на запад. Промчавшись через всю Центральную и Юго-Западную Азию, через весь Кавказ, она выходит в Восточную Европу. Одержав легкую победу на Калке, монголы вторгаются в южные пределы Волжской Булгарии, но попадают в булгарскую ловушку у Самарской Луки. Потеряв огромное количество воинов и награбленное имущество, Субудай с трудом прорывается и уходит на восток. Булгары оказались единственным народом, который дал отпор непобедимой армии монгол и остановил их дальнейшее нашествие на Европу. В 1236 году, собрав несметные полчища, монголы с новой силой вторглись в Волжскую Булгарию и завоевали ее. И взяша славный великий город болгарский, избиша оружием от старца до унова и до сущего младенца, и взяша товаря множество, и город их пожгоша огнем, и всю землю плениша. Так пишет русская летопись о падении города Болгар. Территория Волжской Булгарии вошла в состав Золотой Орды. В знак уважения перед непокоримым болгаром внук Чингисхана Батухан основал в городе временную ставку, сделав его первой столицей Золотой Орды. Болгар вновь стал подниматься и отстраиваться. Именно на период Золотой Орды приходится расцвет города, когда почти в 10 раз расширяется его территория, которая превосходит по площади города Лондон и Париж того времени. Прекращение разорительных набегов кочевников, восстановление торговых связей помогло возродить экономику Булгарии. Постепенно Болгар становится политическим, экономическим и культурным центром Волжско-Камской Булгарии. Русские летописи именуют его Великим Болгаром, а восточные источники – Золотым троном. В
В Болгаре мирно сосуществовали различные религии, несмотря на то, что он был центром мусульманства. Все улицы города выходили к соборной мечети, которая находилась на главной площади. К востоку от соборной мечети находился Восточный мавзолей. Это была усыпальница булгарской знати. Напротив главного входа северного фасада соборной мечети был сооружен Северный мавзолей. В районе ханского кладбища Болгара прежде всего привлекает внимание минарет. В отличие от большого минарета соборной мечети, жители называли его малым. Малый минарет был необходим для окружающих его усыпальниц, поминальных мечетей, среди которых есть и так называемая ханская усыпальница. Под мостовыми во многих местах проходил водопровод из глиняных труб. Дома обогревались подпольной системой отопления, характерной для всех золотоордынских больших зданий. Такое же подпольное отопление было устроено в общественных банях. Бани на Востоке и в античном Риме имели не только санитарные назначения, они выполняли роль клубов. Здесь отдыхали, играли в шашки и шахматы, угощались изысканными явствами. Бани города Болгара не были исключением. Здесь собирались купцы, которые могли договориться о выгодной сделке. Велись торговые и философские беседы. По составу населения Болгар был достаточно многонациональным городом. Помимо самих булгар, здесь проживали славяне, выходцы с Кавказа, китайцы, мордва и другие народы. Волжскую Булгарию называли царством разума. Здесь достигли небывалого расцвета такие науки, как история, астрономия, математика, философия, а также медицина. Волжская Булгария стала тем островком, откуда на территорию Руси шло распространение достижений медицины Востока. Булгарские философы писали труды о Вселенной и мироздании. Поэт и мыслитель XIV века Сайфа Сараи пишет следующие строки в одном из стихотворений. «Сухаиль кружилась вокруг возлюбленного своего, как земля кружилась вокруг яркого солнца. Это доказывает, что булгары знали о вращении Земли вокруг Солнца, и это еще задолго до рождения Коперника». Elhamdülillah 13-нче гасыр. Булгар дәүләте гөрләп чәчәк ата. Күп илләр аңа бик кызыгалар. Ил җитәкчеләренең, ханнарның җаваплылыгы чиксез зур. Алар дәүләт эшләре белән шөгыльләнеп, шактый вакыт иләреннән, хан сарайларыннан, гаиләләреннән еракта булалар. Бүген без шул форсаттан файдаланып, bir ханның гаиләсе белән танышырбыз. Иреннән рөхсәт алып калган ханның 4 хатыны бүген кунак җыя. Хан Гали җәнәпләренең өлкән хатыны, олы хатыны Фәридә ханбикә үзенең туганнары белән. Икенче хатыны Рәмзия ханбикә үзенең кардәшләре белән. Ассаламу алейкум. Üçüncü xanbikəmiz Güzel xanbikə özünün tuğanları, yaxınları bilən. Dördüncü xanbikəmiz xanның yaş xatını Mevliye Abustay özünün qardaşları bilən. Rəhim etdiniz. Нашығız. Бурнашығыз. Бурнашығыз. Туғанlar отырышығыз.
Ханбикәләр, башлыйбыз мәҗлесебезне. Бергә мөмкин микән? Безне көтәләр микән монда? Әлхәмдүлилләх. Ассаламу алейкум. Нинди җилләр белән сез монда килеп җиттегез, хөрмәтле кунакларым? Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Менә Нәсимә ханым безгә сәүдәгәрләр аша җибәргән хат. Шундый өчен күңелдән чакырып, безнең караван монда килгәчтен ир туганнарыбыз безне алды инде, без дә килдек. Алланың рәхмәте яусын аларга, сезгә дә шакырганыгызга. Шул кадәр шатбыз. Сез белән аңлатып бетерлек түгел. Аңлатырмын кемнәр икәнен. Утырыгыз. Бүләкләребезне алып. Алланың рәхмәтләре яусын сезгә. Алланың рәхмәтләре яусын. Сез үзегез бүләкләр кирәк тә түгел иде. Алланың рәхмәтләре яусын. Кунаклар килеп җиттеләр, җитештеләр. Әлхәмдүлилләх. Әйдәгез, йортка бер дуа кылып алабызмы? Аннары аңлатырмын кунакларны сезгә. Тырышып беттекме? Әйе, җыелыштык. Ягез бар да. Аллаһның әззәлен сәламен бәрәкәт анта хәйрул музилин. Я Раббам, бу йортка, аларның хуҗаларына һәм шунда утыручы барлык кунакларга хәйрле бәрәкәтле тормыш насыйп эйлә. Көннәребез тыныч булсын, илләребез ямьле булсын һәм мәҗлесебезне күркәм итеп үткәрергә насыйп эйлә. Амин. Менә бит карагыз әле, кунак үзебезнең әле туганнарыма мөрәҗәгать иттем. Уйламаганда ничек безгә Аллаһ Тәгалә шушындый әзер өстәлгә кунаклар китерде бит. Безне ямләп, өстәлебезне тулыландырып, безгә кунаклар килеп җитте, әлхәмдүлилләх. Рәхмәт сезгә. Юлларыгыз авыр булмадымы? Юк, ир туганнарыбыз сезнең җирләрегезгә сәүдә эшләре белән килгәннәр иде. Менә безне дә алдылар үзләре белән. Аллаһ разый булсын. Аллаһ рәхмәт яусын. Бик ерак юк инде. Дияләребез арыды, ял итәргә туктап, шулай 2 көнгә соңга калдык. Менә Аллаһның рәхмәте шул чаклы уңайлы килгәнбез. Менә бит. Иебезне табаныбызны бизәдегез. Рәхмәт, шушы чаклы күңелле чакка туры килдек. Менә минем туганнарым шушылар инде, хәзер мин сезгә аларны бераздан таныштырырмын. Шул бигрәк күп җыелган туганнарың. Кем буласың алар сиңа? Беләсезме? Мин менә монда 4 ханбикәбез безнең аларның туганы белән. Мин хан Гали җәнәпләренең әтисе ягыннан туган, әтисенең сеңлесе буламын. Әйе. Ханбикәләр белән сезне әкрен генә аларның туганнары белән әкрен генә сезне таныштырырмын. Менә шушы мәҗлесебез барында. Шушылай. Сезне бит әле мин таныштырмадым. Әйе. Тәслимә абыстай. Тәслимә абыстай менә мин шунда мин бит узган ел хәтерлисезме? Гәрәм нигә? Ак мәченә барып бик озак кунак булып кайткан идем. Якын дусларым калды дигән идем. Менә Тәслимә абыстай белән Гөлназ абыстай шушылар булалар. Инде сезгә сөйләгән. Без бик ошатып калдык инде. Кан сөйләү буенча сезне дә бик сагынып калдык. Безне анда бөтенләй үзгә гырыф-гадәтләр, аларның тормышлары бөтенләй үзгә. Аларның хәлифләре Шейх Әл-Баһадир шул кадәр көчле шәхес, үзенең кырына бик акыллы, тугралыклы ярдәмчеләр туплаган. Илләре әлхәмдүлилләх гөрләп чәчәк ата. Алар үз диннәрен тоталар. Халык эшчән. Мин анда бик күп нәрсәләргә өйрәнеп кайттым. Менә шушы кунаклар инде безгә бүген Аллаһның рәхмәте белән зурлаган өчен. Безгә дә бик күңелле шушындый бәйрәмебез, шушылай кунаклар белән башланып китә. Карагыз сиңа ничек вакытта килде. Рәхмәт Рәхмәт ясын сезгә. Менә безнең табын китмәле табыннар матур. Моны кемнәр әзерләп бетерде? Субханалла, машалла. Әйе. Без бик Тәслимә абыстай шанмаста, әйе. Сезнең табыныгыз искиткеч, искиткеч. Сезнең гомумән башкача, безнең дә кебек түгел. Безнең күреп кайттым инде, әйе, аерыла бераз. Беләсезме, менә кеше әйтсәм дә ышанмас, безнең ханбикәләребез хезмәтчеләре булуга карамастан, бәйрәм табыны дисәң, туганнарын җыяларда үзләре әзерләргә яраталар. Машалла, үзләре. Менә шушылар бергәләп туганнар әзерләгән бәйрәм табыны бит. Әлхәмдүлилләх, әлхәмдүлилләх, рәхмәт яугырлары. Менә бит ничек оста икән. Сойлай белә хан. Менә хәзер мин сезне якыннанрак ханбикәләр һәм аларның туганнары белән таныштырып китим әле. Олы ханбикәбез, Фәридә ханбикә.
Тыйнак, сабыр, her işke de bulgan. Üstel tolu aş-su, mevzilne. Күпләр аңа киңәш сорап килә. Ничек яратмасын зәүҗүне? Менә Фәридә абыстай, үзеңнең кунакларың белән үзең таныштырып бит әле аңа таба. Elhamdülillah. Менә исмем Фәридә булды. Кардәшлекне Аллаһ Тәгалә бик яраткан. Ул әйткән, бик кардәшлек дигән сүз гарәп теленнән рәхим дигән сүз икән. Сез шуны беләсезме? Subhanallah, maşallah. Юк, юк. Мин бик булышырмын дигән аны булышырга мин дә атымны булдым дигән. Әнә җитеп сакларга буласың кардәшлекне. Бик җайлы гына бер аны булар сакларга бу эш өчен мохтаҗ кешегә ярдәм итү. Әгәр дә мөмкин булса, кайга килгән вакытта аны хәленә керү. Әзгенә булса да аны хәленә кереп җиңеләйтү. Һәм шулай тагын басыда кечкенә бүләкләр бирү. Инде бер дә булмаса, Пәйгамбәребез әйткән, "Мөлаим булган булса да, без алыкка ирешеп Менә бит елмаеп. Сез бик дөрес сүз җыелып, беребезгә беребез елмаеп, кич рәхәтләнеп бергәләп утырыйк әле. Бик минем туганым белән. Туганнарым, Халидә, Мөнирә, син туганым, көзгедәге шаңламам күп. Мин елмайсам, елмаясың. Сагышлансам, моңланасың. Борчыласың, күзләремә туры карап. Шуңа да шул туган килә. Хәлгә сирәк кан кардәше. Эзләп караганым да юк. Мондый сирәк фикердәшне. Халидә, әйдә бер-ике сүз әйтеп китәрме? Apam da, singlim de vardır avuduna tuğanım, yakın tuğanım. Kardeşlikni saqlab, balamızda bilasizlar, u jannatga kiritadigan, jahannamdan saqlaydigan. Payg'ambarimiz aytgan, kishi uchun eng lazzatli narsa u taomlar shunday keng bo'lib, ondan so'ng o'zingdan so'ng esdalik qoldirib, shundan so'ng kardeşlikni saqlab. Kardeşler bilan yaxshi munosabatda bo'l, bereketni orttira, rizqni ko'paytir, umrni uzaytir. Mana shu istalar ortida birga oralashib, gaplashib, tuğanlar bilan birga bo'lib, bir-biriga ehtirom etib, hurmat etib, Allah bilan yaxshi, ma'qul so'zlar so'zlashib o'tirib, har barchamizga nasib etsin. Shuni men shuni aytib ketasim kelgan edi. Bilasiz bit endi hamma jamoatim bek zo'r savdogar, bek zo'r savdodan qaytdi, bek unushli savdosi bo'ldi. Insoniyatni aylanib qaytdi. Alloh taolo rahmat qilsin. Mana shu safarimda bütün tuğanlarımıza, bütün kardeşlerge büyükler alıp bakın. Mana shu büyükler Subhanallah, maşallah. Mana bit. Zotli eyler alıp qaytgan. Zotli yoltirablar Subhanallah, maşallah. Mana bit. Qaraydi sen buna. İyi rahmat İsen sağ yersin indi. Allah'ın rahmetleri yavsun tişleri arasına da. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Feride Ustay. Ömer köyden bir düz o zaman elimiz tuğanım var. Onun da o da işte nefsiz kelime sözlerinde edip koysun nedir? Manira. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tuğanlar, kelgen konaklar, din kardeşlerim. Bu Xan sarayına birinci güne kilövüm tügel. Bir neçe tapkır kilöge karamastan da gül şulay istelleri sığılıp sırgan. Ya Rabbim rizıklar bilen tulgan bu istenip bir koyada görürge nasip etken idi eli. Elhamdülillah Allah Teala onlardan razı olsun. Hem rizıkların kim etsin. Şulay edip bugün kilövümde elimin konakka kilövüm buluna karamastan da güçten eş bilen kildim. Subhanallah, maşallah. Allah rahmetleri olsun.
Килгән кунакларыбызга да күрсәтелгәннәр. Бик тәмле кунаклар килгән. Тәмле кунаклар килгән. Һәммәгезгә авыз итәрсез, авыз итәргә насыйп итәрсез. Бу кунаклар бит инде әйтеп тә үтимәле килгән кунакларга. Гомергә шул безнең гасырга хәтле дә әзерләгәннәр. Әлхәмдүлилләх, киләчәктә дә әзерләсеннәр. Авыз итәрсез, бәясен үзегез әйтерсез, безнең якларда менә шундый матур иттереп пловлар пешерәләр. Һәм Безгә дә өйрәтәсез, безнең якларда безгә өйрәтәсез. Исән сау гына яшәргә насыйп әйләсен һәм барчагызга да. Ул үз эшенең остасы сезгә дә өйрәтер, әлхәмдүлилләх. Иншалла. فريدة بستاي أين أمك؟ قلت قبل يومين إنها سترجع من القرية ألم ترجع؟ لا نعم لم ترجع لأني مريضة. من أين تعرفين؟ أعرف هذا من غرم وهو رجع من القرية أمس. شفق الله. شفق الله. آمين. Biz sırağanı garipçede sileşip kursetsinler bizi. Babara mağazalı. Yaş Xanbike biz onun sırrı var. Bilesizmi? Mine olar konaklar tiki bargaç sileşkenlik biz olar bilemeydim. Bizning Xanbikeler de ilimler olalar garipçede öğreneler deyip. Әнә шәригать белемнәрен дә алалар. Elbette. Emin sizge söylemedim miken Nisan. Olar bizning ilimizde tanılgan obustaylarda bilim alalar mene. Liliye obustayda, Emine obustayda, Gülnaz obustayda, Şulpan obustayda, Olsu obustayda bilim alalar, olar şu kadar ilimli. Olayğına da tügüleler. Şit illerge donut aralgan hazretlerde de bilim alalar elalar. Siz tuğanları bilen birge üzlerine tügül. Elhamdülillahi. Subhanallah, maşallah. Şuna göre elhamdülillah. Менә шушылай иттереп biz бик күңеллегенә, матурлыгына яшәп ятабыз. Әйе, әлхәмдүлилләх. Хәзер инде Кайткач без моны сөйлибез инде, бездә дә шушындый гыйлемнәрне кертергә кирәк. Алла насыйп итсә. Амин, шулай булсын. Менә хәзер икенче хатын белән, хан Галҗәнәтләрнең икенче хатыны Рәмзия Ханбикә белән бераз танышып китәбез. Бу Ханбикәбез безнең кунакларыбыз, хөрмәтле кунакларыбыз, әйеме? Туры сүзләр. Әйтсә, үзеп әйтә. Шулай яулый ханның күңелен бары. Кул эшенә оста, үзе юмар. Кем килсә дә аңа кунак булып, бүләк итә чиккән мендилен. Менә аның бу айлыш, аның шигүләре. Әйе, менә аның шигүләре. Менә аның әйе теге искитәрлек инде шигүләре. Анда да кечкенәләр бар, монда да ул безнең кул эшләренә бик оста инде. Үзең таныштыра әле, Рәмзия абыстай кунакларың белән. Минем белән эш якын туган килде. Менә бия тасымсына, мичия. Әмансы Bunu apam Kərimə, əmənsə Gülsirəsin ilim. Biz şahırlığa cavab edib, sizin bilən bir yaşlaşmağa bildik. Allah'ın rəhməti olsun. Simiteri, apam simiteri tügü çiğmişlerine de bir usta ezrek silip gideli şunun kılında. Elbette bizde Elfiye yapamız da bir matur çiğü ustası. Böyle yüze koyasın eli görünmüyor. Elfiyemizin şiirlerin, Elfiye babası şiirlerimiz bize şiirler kule olmadı. Burada meşakkatleri, şiirleri anladılar. Subhanallah, maşallah. İyi gerek matur şikken. Yakın kardeşlerim, biz bugün Müslüman halkı kızlarından kışta kıyafeti turunda bir-iki sürecip isket sürüp alırız. Var bizde biliriz. Başkalarına örnek bulmak için İslam dini Müslümanlarını kışta kıyafette iktibar ederken yaxşı ameller kılırğa şakra. Allah'ın kitabı Kur'an Kerim'de hem Peygamberimizin hadislerinde Müslüman halkı kızlarının Yeni kılırğa kişiliğe eğitilgen. Allah Teala ise Peygamberimizge, ey mümin kadınlardan
kararga yaramağan şirlerinden bizlerin alsınlar. Bizlerinden başka, kul bilen bizlerinden başka zinnet urunların yaşırsınlar, hoşmasınlar diye. Kul bilen bizden başka yer gayret hem o şirk kişilerge görünürge iş kuvvet. Peygamberimiz hadislerinde var, Peygamberimizin hadisleri. Peygamberimiz seferiye jiyingan sahabelerine siz din kardeşleri yanına barasız, mağdur edip giyiniriz. Kardeşlerinizi siz yaparsınız. Kardeşlerinizge sizin hoşlarga hürkem olsun, kabul ederge hürünlü olsun. Allah'ı jinaksız, jinak kişilerine sinirli bekken şulaydı. Siz gitmeli motor sözler koyan hadislerinin hadislerine Dininde jinaksızlık hem şiraklıkını Peygamberimiz bozukluq hem edepsizlik deyip sanağa. Saklanırga gerek. Ama Allah'ın rahmeti olsun. Namaz vakitinde en vakit giyinip getirgen bolgan. Niksin bolay giyinesin deyip sırağaş, men bet Allah bilen aralaşuğa varam. Anın başında duram deyip cevap bergen. Mene mana bizge de kirtirge gerek. Aziz kardeşlerim, başka yavruq beylep, şeşlerini jiyip, şistamatıp giyinip yürügen yiyecekler. Biz gelerek Allah'ı Teala'nın, Peygamberimizin kuşkanların bu da savapta olağız, cennette de layık bulağız. Şimdi Peygamberimiz etti, yarım yalangaç, üzerine ihtibarını celip iterle dilevşi kalkın, kız cennette girmeyecek dedim. Bazı arkadaşımda yer oturanlarga, cennetlerde işlaşırga yazsın. Büyük matur hadisler söylediniz. Allah'ın rahmeti yavsun. Şu kadar büyük matur məlumatlar bildiniz qonaqlarımızga da, bizge de bu bizge de yoğartıp bilimlerini, bilgen bilimlerini yoğartıp turu gerek, ıntılıp da koy bir bilimler ıntılıp da gitti. Allah'ın rahmeti yavsun. Bitti mi sizin tuğanlarınız? Hazır indi hürmetli qonaqlarımız Üçüncü Xanbike ile tanıştırabız. Subhanallah, maşallah. Üçüncü Xanbike biz, güzel Xanbike. Tanıdılar mı? Tanıdı. Bu Xanbike bizning nazlı, irkelene gerek şokta, motor kiyinirge yarata. Xanbik organ keyifsiz şoklarda yumuşak sözü bilen yuvata. Subhanallah, maşallah, yüzüne çıkan yumuşaklığı. Allah razı olsun. Qonaqlarım bilen tanıştırıp git endi. Bu meclisi biz şunun hadikten, şunun hadiklerimizde yapışlar. Allah'ın kardeşler yıldan şiirleşiyor. Milli bulandı. Bu meclisin huzurlarına ödüp durar müminlerge. Zikr salavatlar edip kardeşler şiirden şiirden. Bu meclisin kadrin bilip, dahil edip zikr kılıp, din İslam'da bulgan için şartlanış şükür kılıp, bu meclisi kurulge edip, jiyonlar var kardeşlerine rahmetli misal tevelevler, barşa mümin Müslümanға. Bu meclisimizde jiyonlar barşa kardeşlerine müyesser eylesin cennet, barşa rızlar birgedir. Seni beylene, Resulü zümrün. Hakta ve şuraya üzere sileşip, üzere kineşleşip, bilgenler bizni ortaklaşıp, bu sen tatlıp yaşarlarga bizge dileşekte de bir meclisimizge bizning mening eng yaqin kardeşim kız tuğanım, Rozent'de. Bu bir ilim, şunday galim avstalardan bilim algan, o'zining bilan matur so'zlarinda, matur so'zlarinda bizga bu müşteriden etkisiz edilmekten Sevgili Peygamberimiz Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünya lezzet dedi. Ama şu lezzetinin en hayırlısı yaxşı hatın demek. Turmuşun en güzeli hatın. Onun vaktinde onun ailesi, balalar beketi, hem onun turab kuşağı. Bir kadın arasındaki şu siyu muhabbet hisleri, birbirine hürmet hisleri, bütünüsü de Allah'ı Teala'dan. Bu Allah'ın bizge bergen rahmeti, bizge bergen bereketi, bizge bergen nimeti. Allah aytdı, men sizni porlar etip yaratduğumның sebebi
bir-birigizge tınışlık, rahatlık topıp, gaileye kırıp yaşar için, bir-birigizge korata süyü, muhabbet, hem rahmet hisleri biriyim de benim ayetlerimle. Allah'tan korkadız. Kadınlarımız hakkında dedi Siyekli Peygamber Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onların da sizin gibi hokları hem buruşları var. Sizin hoklarınız, onların buruşları, ne biz kadınların indi buruşları. Düşepke yok kişini kırtmeske. Hem iyigizge, iyigizinin rıksetinden başka kişi kırtmeske. Onların da hokları olan gibi sizin de buruşlarınız var. İrlerinin buruşları, kadın kızına oşatıp, sen özün nerse oşuyorsun, oşatasın, giyindiresin, ırışmıyorsun, hem iyinden uyup çıkarma. Mine şu şunday motor sözlerini bizge Peygamber aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem aytıp kaldırgan. Hem İslam'da ona o büyük isim. Çünkü o senin ona, o senin kadının, o senin balalarının en iyisi. Barışalarımıza da Allah'ın Teala hayırlı bereketli durmuş nasip eylesin. Hem siyum köpeklislerin saflar Allah'ta emanet et kitapçıları barışalarımıza da. Rahmet. Allah rahmetleri yağsın. Razı Ağustay. Sizin öyle bilen bitti mi? Tağın kiloşlarınız yok mu? Konaklarga ayta sizleriniz hazırga yok mu? Olga taba sizni hazır indi biz yaş Xanbike bilan tanıştırırız. Subhanallah, dur sen Xanbike. En yaşıydı, en yaşı. Bu Xanbike bir klip kine turgan. Olar dürtüdüler şulay. Dürtüdüler, lakin barsında birleştire, barsı da elhamdülillah tuğan canlıklar. Subhanallah. Bu Xanbike bizning bir qiziqsinishchan, şoyan, jitiz, o'zi ishligil, yashov dardi bera xonga onim. Toshib turgan dardi, yashligi. Qonaqlarim bilan tanishtirib ketingda, Yashavstay. Mana benim opam keldi, Zülfiye Abustay keldi, benim opam, manası benim bir tuğan opam. Bek sabır. Özüm bek kıyı olsam da opam bek sabır. Opamın da mana singilim keldi. Anası da bek kıymak. Tağın bir singilim keldi, anası ikinci yoqdan keldi bu singilim. Endi bulaklar alıp kelgan, motor etib şamayıllar yazar. Singilim şamayıllar onu qamali. Yemine ko'radi, singilim kelgan. Manası güzel abıstayamız çulpan singilim. Maşallah. Çulpan. Singilim onlar gidiyorlar. Nişikler siz? Nişik usta. Rahmet sizleriniz için. Nerse dip yazılgan onda? Şamayillerden Rabbena duası, halkımız yaratkan Ayatul Kürsi'yi, ikincisinde Yeşilinde hem apalarga özümden isteğli bulup kalsın deyip ne isimler alıp geldim biraz tel üstünde. Yanağa kurgaçlar kullanıp yazayım. Benim bir tuğanlarım özüme sabırlar. Benim Zülfiye opam ertmedim hele şunday demleyip pişirip, şunday alıp geleyim, bütün nersenin konakka kelgende bir kuş gelmeyindi. Konakka kelmesin de, konakka çakırmasan bulay kelgen orada da alıp geliyor. Şimdi konakşıl. Benim o kardeşlerim sabırlar. Bilrekler mene güzel kardeşim bilrek sabır. Öğrenir mene elimin biteli yeş. Bilem minanı. Sabır etsek Allah taşlamaz. Ben o sözlerini bir yokşu bilem. Ben Allah'a söz bilem. Söz bilem sizge tanıyapanıda. Sabır etsek Allah taşlamaz. İşin ulaşlı bular. Anasını da bilem. Maksatta erişi yolu sabırlık arkalı salıngan. Allah'ı Teala kişilerge kıyıqılırga, böyle baza karşındanıp dururga, tuar kumullilikten üstün bulurga buyurar. Oları indi sürüşağız, bulgan ağırlıklarımızı jengip çıkıp sabırlık ko'rsatib. Dostlarımızda ko'p narsalarini ko'rmasak, o'zi bizga o'xshamagan narsalarini ko'rmasak, kishilarni g'afur etsak, nochorlikka yaxshilik bilan javob qaytarsak, Allohning yordamini muhabbatini loyiq bo'lamiz deb o'ylayman. Alloh elchisi shunday ma'qul so'z aytgan, sabırlik nur,
dürüstlükte sabırlar, öz ecirlerim, hesapsız kutlular çap degenler. Mine kardeşlerim iş şunu katıl okup nitip. Subhanallah maşallah. Менә нинди күңелле матур сүзләр, бу безгә дә бик кирәк сүзләр. Нәсихәтле сүзләр әйттегез безгә. Бик акыллы ул. Инде ул сабырлыкка да өйрәнеп килә. Әлхәмдүлилләһ, бик акыллы, бик эшчән. Әлхәмдүлилләһ. Шулай алга таба да матур итеп тыныч кына яшәргә насыйп итсен. Мондый кардәшләр булганда, барысы да өйрәнеп буладыр. Әле сезнең тагын сөйләүчеләрегез юкмы соң? Юк, туганнарым белән таныштырдым. Менә мәҗлисебез бик күркәм бара, әлхәмдүлилләһ. Ошыймы сезгә? Кунаклар бигрәк тә сезгә ошыймы? Бик ошый. Менә туганнарым, мин аларда кунакта булып кайтканда, әйтәм бит, күп нәрсәләргә өйрәнгән идем дип. Барсында өйрәнеп бетереп булмый әле барыбер да. Менә аларның сөйләмнәре, алар шул кадәр җыртыллы. Алар шундый матур итеп сөйләшәләр. Аларның бер сүзгә әллә ничә мәкаль, ул мәкальләрне безнең ишеткәндә юк. Шуңа күрә бер икесен генә әйтеп китсеннәр әле сезгә. Яхшының яхшылыгы дияр тар җирдә, яманның хисетеп дияр һәр җирдә. Яманлыктан Аллаһың үзең саклап, яман эшләрдән саклап. Якутлар табыла вакытлар белән, вакытлар табылмый якутлар белән. Вакытның кадерен белегез. Менә сез кадерен белеп туганнарны җыйгансыз, өстәлләрегез матур. Моннан да ямле туганнарны бергә җыйган Нәсимә ханыма, абыстайга рәхмәт яусын. Аллаһы Тәгалә аңа бәрәкәтен, рәхмәтен, саулык, сәламәтлеген биреп, кунаклар булып килдек. Сез безгә хәзер кунаклар булып килегез. Без сезне шакырабыз. Әлхәмдүлилләһ. Сез 4 хатын, 4 ханбикә, һәр берегез нинди йортларда яшисез? Айрыммы йортларыгыз? Иркен яшибез, әлхәмдүлилләһ. Шулаймы? Рәхмәт. Энем хан Гали җәнәбләре, әлхәмдүлилләһ, алардан бик канәгать. Алга таба да шушылай яшәргә язсын. Менә ул хан үзе бит инде әйтеп киткән идем, ерак юлларга чыгып китә, дәүләт эше белән ул өйдә сирәк була. Ләкин менә өйнең җылысын, учагын менә шушылай хан бикәләребез туганнары белән бергәләп шушылай саклыйлар. Менә хан Сөйләгәндә дәвам итәбез. Хәзер менә мин әйтеп кенә битерәм дә, шәйдә эшәрбез. Оларның менә туганнары бит һәркемдә бит әле хан сараена кирип йөри алмый. Әгәр хан бикәләр менә шушындый безнең киң күлләк булмасалар, оларның туганнары да хан сараена аякта басалмаслар иде. Шуңа күрә алар бик шатланып киләләр шушы хан сараена. Инде әлхәмдүлилләһ, алга таба да шулай булсын. Без бит хатын-кызлар барчабыз да ислам хатын-кызның дәрәҗәсен шул кадәр нык күтәрә. Хатын-кыз бала чагында, кыз бала чагында әтисенең йортында булганда, ул әтисенә җәннәт капкаларын ача. Хатын-кыз инде тормышка чыгып, ире белән яшәгәндә, иренең иманының яртысын тәшкил итә. Инде хатын-кыз ана булгач, җәннәт аның аяк астында. Аллаһ Тәгаләнең киң рәхмәтләре белән безгә дә менә шушындый тәкъва мөслимәләр, тәкъва хатыннар булып яшәргә насыйп итсен. Туганлык җепләрен шушылай ныгытып, дус булып, менә шушылай бер-беребезгә ярдәм итеп, кеше нигә дә кеше ханбикә безгә дә менә шушылай булышып, киңәшләр биреп, аралашып, атналар 10 көннән артык юлда булсак та, авыр юллар булса да, җыелып менә шушылай без дә сезгә барып аралашып яшәргә язсын. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, сезне үзебездә күрсәк иде, сезне дә шушылай хөрмәт итәлсәк иде. Сезнең хөрмәтлегез, киң күңелегез, мәрхәмәтлегез өчен, яхшылыкларыгыз, күрсәткән яхшылыкларыгыз өчен, нәсихәтләрегез өчен, хәдисләрегез, бүтән әйткән сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әле туганнарыбыз карван белән калдылар бездән, безне китереп кенә куйдылар. Менә иртәгә Алла насыйп итсә, алар килеп җитә инде, һәр берегезгә күчтәнәчләр алып килдек. Иртәгә тагын очрашып Мин
әйтәсе сүзем бар иде. Безнең өстәлләребез бик бай. Хәзер без шушы өстәлләр белән әле тегендә дә ризык көтә. Залга төшеп барыгызны да кунакка чакырабыз бәйрәм табынына.